Сәләнгеш бүлекчәсенең 168 гектарлык кыры бу. Биредә тәҗрибәле механизаторлар Александр Аникин, Евгений Варков, Павел Тришин экада сортлы сабан бодайы чәчү белән мәшгуль. Хуҗалыкта арпа чәчүне тәмамлаганнар, бодай да аз мәйданнарда калган. Мына галет қазір яңартабыз. Біздің бұл Алты сеялка эшләй безнең кырларда. Но безнең комплексный зур сеялкалар түгел. Монда кичкенәрәк сеялкалар СЗ 5.4, ДМС, Амичка, Хороша дигән сеялкалар чәчә. Культиваторлар. Общее безнең хозяйствода 33 техника пока на данный момент задействован. Хуҗалыкта бөртекләрне 6000 артык гектарда чәчәргә планлаштырганнар. Шуның 2000 гектарында уҗым культуралары. Чәчү эшләре белән бер рәттән аларны чүп үләннәренә, бөҗәкләргә каршы гербицидлар белән эшкәртү бара. Біздің 16300 гектарда аземий культуралар шешілген екізден. Аның Кавказ Сулейманов, Аграр, Южный, Нұрбат Агар, 2 тапқыр аткарметтілер аземиларына. Күштілер уже бірінші шешкен кырларға, яравайларға ешмінде батқырымқы бара. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә район буенча чәчү эшләре ахырына якынлашып килә. Һава торышы матур торганда, кырларда 3-4 көнлек эш бар. Техник культуралар 80% чәчелгән.